Biz Baltaş rayonunun İnegöl avulundan. Hazır bitinde telefon zamanı kızımız indi telefondan aytdı. Yani Marsil takdim yasadı. Siz riza bulasınız dediğinde. Biz karşı kelmedik indi. Onlar indi girdiler. Günün bilgilediler. İyi, günün bilgilediler. Sonra şu günü hazırlandık, karşıladık, bildiler. Tatar halkına indi tıkmaşlar. Mantı pişirdik. İtler koyduk, salatlar koyduk, pişken rizikler koyduk. Men Apasyağından bulabız. Qaraton posyolkundan. Sizning әнигез инде. Yani abay. Biz endi iki tapqa ko'rib tanıştık. Qaytdı bizim жаққа. Bik yaratып, ышатып қалдық. Кеткенде aytib жібердім. Келін болып қайтарға Аллаға Тағала насип етсін дедім. Міне насип болды, Аллаға шүкір. Тілек қабыл болды. Бик шатланып, бик сүйініп киіндік. Ауылға бардық, Аллаға Тағала бисмиллахын айтып шығып кеттік. Әйбәтіне барып жеттік. Бик қаты әйбәт етіп қаршы алдық, құшақтап. Папасы менен шығып сөйлештік. Күштене шайын алып бардым. Корзинка ясадық енді. Анда фрукты бар енді. Көбе коробка әйберлер. Солай барып қайттық, Аллаға шүкір. Күштене шәбрәк келгенләр. Бик дәү кәжинләрне тутырып фруктlar, бик күп кәжинләрне тутырып шәйләр, конфетлар. Әммәдә тәмле балык әтилгәне безнең бик юк балык яратучы бар менә. Балык шыма гына киреп китәргә язды. Үзегезнең танышу тарихы хакында да сөйләгез әле. Biz zamana bağları kebek indi. İnternette tanıştık. Şundan yazışıp gittik. Ana işlaşa başladık. İş yıl işlaştık. Hem nikah. Bizning Tatar халкында яучылык дигән шундый бер уңай йола булган яучылар бүгенге көндә дә алар бар һәм инде тарихыбызга карасак алар яшь җегетне һәм яшь кызны бер-берсе белән күрештергәннәр чөнки инде электән элек кызлар җиткәч аларны идә бикләп тышка бик чыгарырга тырышмыйча тотканнар һәм инде ул кайбер вакытта ул кызны, татар кызын күрүгә мөмкинчелек тә булмаган. Яучылар аша инде әлбәттә менә бу җегет нидер кызны, нидер кыз турында ишетә, белә, менә бу йортта кыз җитеп килә, аның турында шибәр дип әйтәләр икән. Бу яучы җегеткә менә бу кызны күрсәтергә ярдәм иткән. Һәм инде бу безнең динебезгә туры килә, чөнки Пәйгамбәрбез алейһиссәламгә бер кеше килеп әйтә, мин дөреслектә никахлашырга ниятләдем ди. Пәйгамбәрбез аңа сорау кайтара. Сорау бирә, син ул кызны күрдеңме ди. Ул әйтә, юк, күрмәдем. Миңа аның турында сөйләп кенә бирделәр. Пәйгамбәрбез алейһиссәлам әйткән, бар да күр, арагызда мөхәббәт, илфәт булсын дип әйткән. Димәк, инде кызны никах алдында күрү, аның белән аралашу безнең динебезгә туры килә һәм инде бу тыелмый торган гадәт. Шулай ук инде кызны сайлаган вакытта, үзебезгә хатын сайлаган вакытта Пәйгамбәрбез алейһиссәләту вәссәлам кыз халәтендә аны кияүгә алу турында да шулай ук безгә аңлаткан. Бу бик әһәмиятле әйбер. Пәйгамбәрбез алейһиссәлам әйткән, син кемгә өйләндең? Кияүдә булган хатынга өйләндеңме яки кияүдә булмаган кызга өйләндеңме дип бер сахабадан сораган. Пәйгамбәрбез алейһиссәләту вәссәлам әйткән, дөреслектә кызга өйләнсәң, сиңа тагын да яхшырак булыр иде, син аның белән уйнар идең, ул синең белән уйнар иде дип килә хәдистә, Пәйгамбәрбезнең хәдисендә. Ләкин кияүдә булган хатын-кызларга хәзер өйләнмәгез дигән чакыру түгел, әлбәттә. Бу Пәйгамбәрбезнең бу кыз халәтендә булу турында бер генә урында килә һәм инде без моңа кулак салырга тиешбез. Әлбәттә, әгәр дә ки инде ул менә шундый халәттә кыз булган булса, әлбәттә киләчәк буынларга да ул чистарак, яхшырак һәм инде үзеңә дә ират кешегә күңелгә бераз җайлырак була бу мәсьәлә. Шуңа күрә инде әти-әниләргә бу мәсьәләне дә гырыф-гадәтләре безгә таянып, шулай ук саклап калырга тырышырга кирәк бүгенге көндә дә. Шулай ук Пәйгамбәрбезнең хәдисләренә кайтсак, әгәр дә ки без хатын-кызны сайлыйбыз икән, Пәйгамбәрбез әйткән 4 мәсьәләгә, 4 нәрсәгә, 4 сыйфатка кара дип әйтте. Пәйгамбәрбез әйтте, аның матурлыгына, аның байлыгына, аның нәселенә һәм 4-нчесе аның диненә дип әйткән Пәйгамбәрбез. Менә бу 4 әйберне шулай ук яучылар белән бергә без инде әлбәттә карарга тиешбез һәм яучыларның аларның эше менә бу 4 сыйфатны бер-берсенә туры китерергә. Җегет матур икән, матуррак кыз табырга. Җегет бай икән,
Димәк, аңа теге фақир яки инде урта хәлдәге кыз ярамый, аңа инде аның дәрәҗәдәге кыз табылырга тиеш. Шулай ук инде әгәр дә ки җегетнең хәле уртача гына икән, аңа нидер бай, анда зур нидер политикның яки инде президентның кызы кияүгә балырга тиеш түгел. Бу сәвия дип атала ислам дине бездә, шулай ук бер-беребезгә ир белән хатын туры килергә тиеш. Бу мәсьәләне дә онытмаска кирәк. Шуңа күрә менә бу 4 сыйфат буенча сайласагыз, пәйгамбәребез әйткән, siz inşallah yaxşı nəticəyə erişirsiniz dedi. Həm 4-cüsü turunda Peyğəmbərimiz qabatlab aytdı. Əgər də ki siz maturluğuna, nəslinə, malına qızıqıb 4-cü sıfatın dini bulğanını unutub qaldırsanız, sizin turmuşunuz jaylı bulmaz deyə aytgan Peyğəmbərimiz. Şuna görə indi qızını saylаған vaxtda dinə biz dayanırğa, tırışırğa tiyizdir. Şulay yox indi xitbə qılır aldından, bu indi bizning yavşılıq sıfatastı deyib aytamiz. Xitbə deyib atala nidə arab tilində xitbə qılır aldından biz bilirgə tiyişmiz. Bu xатын qızğa bizgə xitbə qılırğa yarıymı, yaramıymı? Çünki bunda bar türlü qamavşavlı тұрған bir məsələlər. Alarının arasından ol da bolsa indi tuğanlıq jipləri. Əlbəttə biz bir tuğan apabızğa, bir tuğan, məsələn, əniyibizgə, əbiyibizgə, indi balalarımızğa, İslam dinində qatğı rəvişdə tıyılğan, hamanı biz bilib durabız. Lakin anardan dış, şulay yox indi sit tuğanlığı bulurğa mümkün. Şulay bir, əgər də ki, bir bələkə kişkinə avulda balalar üskən vaxtda bir əni ikinci balanı kukrək sütü bilən aşatsa, o vaxtda sit tuğanlığı səbəbi boyunca tıyılğan bula nikahı da həm indi bu qızğa xidbə oxulurğa da şulay yox tıyıla. Şulay yox indi vaxtlışa bulğan tıyılı da var. Məsələn, xатын qızның iri bula, ol iri vafat bulğandan soң 4 ay dəvrində ol xатын qız yanına Travur məsələsi qiddə deyib atala, ol 4 ay vaxtında şulay yox bu xатын qızğa kilib xidbə qılı tıyıla. Şulay yox indi ayırılğa işte nikahı talaq, yəni ayırı məsələsi uzğaş, şulay yox 4 ay dəvrində bu xатын qızğa kilib xidbə qılı tıyıla. Jigit özünə qız saylab, anı көргәш, ulanı özünə ışatqaş, bu yırtqa, qız yırtına yavşılarını jibərələr, həm indi yavşılar kilib ətisinə, yəki indi qızının abısına, bulmasa ətisi, babasına, bu jigitnin niyyətini bildirələr. Həm indi yavşılarga ətilər, bu malay turunda yavşı şulay yox, silab birə indi, bu şundi malay, yaxşı, məsələn, dini, tırış, deyib indi baylığı turunda da şulay yox, söz bara şuluq mizgildə, həm indi yavşığa əti kişi cavab birə. Əyi biz riza, yəki yox biz riza tügül, həm indi bunlardan soң rizalıqны alğaş, əti əni kilib bu yurtqa yanadan nikah məsələlərin həm indi şulay yox tatar qırıb qələtlərə bizdə qalayım deyib aytəbiz indi şulay bitnə bu qız işin əti qızının ətisi, jigitnin ətisi bilən qalayım məsələsini şulay yox siləşirgə mümkün bulğan ol vaxtda. Ol bizning dini bizgə törü kilmi turğan qadət, lakin indi ol tatarlarda taralğan bulğan, xатын qızlar işin indi kimdir? Yesim, orta xəldəgi kişilər kim indi ni bulğan, bay bulğan, müngər sım da şulay yox qalayım tülənilgən, ol mal bilən də bulurğa mümkün bulğan, lakin indi bugün gündə ol qırıb qədət bulub qına qalğan. Qızның iyinə, jigitnin ətinələri kilgən vaxtda, həm indi qız rizalıq belgəndən soң, bizning tatar qırıb qədətləri boyunca qız özünün birinə sandığından çıxarıb indi özünün bulaşaq ətisinə, ənisinə, jigitnin ətinlərinə büləklər birə. Ol indi öz qulu bilən çekilgən tastımallar bulurğa mümkün, yəki indi nidir başqa şüprək bilən bəyli bulğan əybirlər, tastımallar, həm indi yavluqlar, şul yavluqlarını ənilərgə, ətilərgə tapşırı, şulay yox bizning qırıb qədətləri biz bula. Şulay yox indi qay bir orunlarda taralğan yavşılar bilən birgə əti, ənilər, jibərələr bal bilən may. Şulay bit, ol indi şulay yox bizning qırıb qədətləri bizə qalğan. Şul jibərilgən bal bilən may əli nikah vaxtında da kullanacaq. Ətilər bir stəlgə oturub bir-birisi bilən siləşkəş, nikah günü bilgilənə, həm indi bu mizgildən soң nikah günü bilgiləngəş, bu xатын qızğa yanadan başqa iratlar xidbə qılırğa, xidbə qılı tıyılğan. Demək, indi əgər də ki, bu irat kişi xidbə qılır aldığından şulay yox bilirgə tiyiş bulğan. Ana
кемдер башка яктан ниндидер кеше хитбә кылмаган микән? Чөнки Пәйгамбәрбез алейхиссалату вассалам тыйган, әгәр дә ки бер кеше иләнергә тели икән хатын кызга, һәм инде аның хитбәсе бар, ул хатын кызга хитбә кылу тыелган. Һәм инде менә бу никах мәсьәләләре сөйләшеп бетелгәч, ир белән хатын, менә бу булачак ир белән хатын бер-берсе белән инде аралаша алганлар, ләкин инде аралашу вакытында шулай ук кагыйдәләр сакланырга тиеш. Ул кагыйдәләр бүгенге көндә дә кала. Янында яки туган булырга тиеш мәхрәм, ягъни инде хатын кызның әтисе, абыйсы, бер туган сеңлесе, апасы, ниндидер өченче кеше булырга тиеш аралашкан вакытта. Шулай ук инде динебез буенча никах алдындан кычаклашу, үбешү, инде бер-берсен яратышу шулай ук тыела. Никахка кадәр бу мәсьәләләр, бу ниләр инде гамәлләр тыелып тора ислам динебез буенча. Һәм инде никах көнен билгеләнгәч, никах көне билгеләгәч, безнең яшьләр җыелып, инде гырыф-гадәтләребез буенча йортта җыелып, матур итеп никах укыла, һәм инде ул никах мәҗлесләренә шулай ук муллалар чакырып, һәм инде аның шаһидләр чакырып, кунаклар чакырып, никахка күчәләр, һәм инде ул никах турында башка ниләрдә, видеоларда да шулай ук иншалла ачыкларга тырышырбыз сезгә.